Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Иң матур кеше белемгә омтылган кеше, белемдә бәхет, белемсезгә дөнья ләхет ди татар халык мәкале. Шуңа күрә һәрчак белемле булыйк, белемгә омтылыйк. Исәнмесез, кадерле тамашачыларыбыз, мәктәп белән бәйле бар кешендә бәйрәм белән котлыйбыз. Тапшырыбызның җомга чыгарылышын башлыйбыз. Күңелеңне рәнҗеткән нәр икән кайгырма. Аллаһ мин сынык күңелләрдәмен димәгәнмени. Җәләлетдин Руми хәзрәтләренең шушы күркәм сүзе белән, кичкенә генә насихат белән бүгенге тапшырыбызны башлыйбыз. Җомга вәгазендә Татарстан Республикасы Диния нәзарәтенең дәгъват бүлеге белгече Тимергали хәзрәт Юлдашев күңел тынычлыгына ирешү юллары хакында сөйләп узар. 1991 елда тормышындагы кискен бурылыш аны сәнгатькә алып килә. Мәхмүд әфәнде Исмәгыйлев төрле илләрдә күргәзмәләрен оештырган рәссам. Галиәскәр Камал театрында премьера Ситсы туй. Гаиләдә бер ел уртак тормыштан соң ниләр булырга мөмкин? Хезмәттәшебез Зәлия Галиева видеоязмасы. Республикабызның Тау ягы Апас районына барып кайтыйк. Ширмешән елгасы ярында урнашкан авылларның берсе, гүзәл табигатьле уңган халкы белән дан тоткан Ширмешән авылында бик күркәм бәйрәм булып үтте. Хәзер авыл көннәре уздыру бик күркәм матур гадәт һәм Ширмешән авылында да менә шундый зур шатлыклы вакыйга булып узган. Без дә аның шаһитләре була алабыз. Бәйрәм авыл имамы Хәмзә Абзаловның хәйр дугасы белән башланып китте. Апас районы Ширмешән авылы җирле үзидарә составына 3 авыл керә. Ширмешән, Багыш, Аю кидергән. Аю кидергән белән Багышта авыл көне үткәрү күркәм гадәткә керсә, Ширмешәндә әле беренче генә тапкыр үтте. Оештыруда башлап йөрүче Гөлшат Нуртдинова әйтүенчә, авылдашлар тәкъдимне хуплап кабул иткәннәр һәм менә нәтиҗәсе күз алдында. Мәйдан гөрли, төрле уеннар, ярышлар, җырлар белән үрелеп бара. Теләгән кеше үзе уеннарда катнаша, җырлы яки кайнар кыймак белән чәй эчә, яисә тәмле пулау белән сыйлана алды. Оештыручылар алдан ук иң матур ихата, иң матур бакча дигән бәйгедә игълан иткәннәр. Андый уңган матурлыкны яратучы кешеләр күп авылда. Җиңүчеләргә истәлекле бүләкләр дә тапшырдылар. Шушы үзебезнең авылдан чыккан читтә яшәүчеләр өчендә туган нигезләрен онытмыйча, ул нигезне яңартып, төзекләндереп, гөл бакчага күмеп яшәүчеләр авылыбызда бик күп икән. Һәм авылыбызда, төп авылда яшәп, терлек туар асрап та, йорт җирләрен чәчәккә күмеп, бик төзек хәлдә тотучы авылдашларыбыз булуына бик сокланабыз, бик рәхмәтлебез. Узак еллар авылда хезмәт куйган зур хөрмәткә ия кешеләргә, иң узак еллар бергә яшәүче гаиләгә, иң нәни балага да бүләкләр әзерләгәннәр. Ширмешәнләрне котларга район мәдәният бүлеге мөдире Рөстәм Мингазиев белән Апас якташлык җәмгыятеннән Сәйдәш Сабитов кайтканнар һәм буш кул белән генә түгел. Танылган ашсу устасы Риззә Хәсәйнова бәйрәмгә махсус кайткан. Ул үзенең матур җырлары белән халыкның күңелен күрде, аңа кушылып җырладылар да, биеделәр дә. Авылның ясалган бәйрәме бик әйбәт, бик ышанып, бик кунаклар да кайтканнар. Авыл халкы да бердә килмичә калмаган. Каякка таянып булса да килгәннәр. Рәхмәт. Шулай зурлап оештырганнар өчен, тагы да шулай оештырган насыйп итсен. Бу башланган эш дәвамлы булса иде. Игелекле эшләр, авылдашларыбызның игелекле эшләре бик күп. Булышкан җегетләргә Аллаһ Тәгалә исәнлек, саулыкларын, тынычлыкларын, тигезлекләрен, эшләрендә уңышлыклар биреп, дөньялар тыныч булса иде. Иншаллаһ рахман. Күңелле үтә, бөтен нәрсә җырлыйлар, бийләр, бик күңелле бара. Һәр вакытта шундый очрашулар, бәйрәмнәр булса, тагын да әйбәт булыр иде. Her bir kişi kaytıp özünün bala çağına ekskursiya yasagan kebek bula, hatireleri yangara, tuğanlarını koruya, dostlarını koruya, klastaşları bile işiraşa. Şunday zor beyranı yasagan için bik zor rahmet.
Авылның киләчәге безнең кулларда, яшьләр кулларында. Бергә булып, бердәм булып, бер-беребезне ярдәм итеп, горурланып, шулай итеп, матур итеп бәйрәмнәр үткәрергә насыйп ителсен. Бердәмлектә көч дип юкка гына әйтмиләрдер. Авыл киленнәре, егет кызларына кем үзе килеп, кем матди яктан булышты. Барсына да рәхмәтем зур ди Гөлшат Нурдинова. Ә бит мондый бәйрәмнәрнең максаты җыелып күңел ачу гына түгел, ә еллар буе күрешмәгән авылдашларның, классташларның очрашуында, күрешүендә. Бүген бәйрәм көндә меңләгән укучы беренче тапкыр мәктәп бусагасын атлап керә. Ә кемдер беренче тапкыр балалар бакчасына бара. Бу процесс бер карашка шатлыклы булып тоелса да, балалар өчен бик авыр стресс. Һәм бу вакыйгага берничә атна, хәтта ай алдан да әзерләнергә кирәк дип белгечләр. Күп кенә әти-әниләр әлеге мәсьәлә белән очраша торгандыр. Шуңа күрә безнең психолог киңәшләре сезгә ярап куяр дип өметләнәбез. Балалар бакчасына беренче тапкыр бару бала һәм аның гаиләсе өчен бик мөһим вакыт. Бу көн тәртибе, аралашу стиле һәм гомумән мөхит алмашынуы. Кайбер балалар бу вакытны җиңел узалар, әмма күпчелек бала өчен бу курку, борчылу һәм күз яшьләре. Без бүген гаилә психологы Алсу янына килдек. Алсу, менә ата-анага нинди киңәш бирер идең син? Иң беренче баланы тыңларга кирәк һәм әти-әнигә балага терәк булырга кирәк. Бала беренче тапкыр беркем дә белми һәм менә шундый вакытта әти-әниләргә иң мөһиме балага терәк булырга. Бала белән сөйләшергә, аңлатырга, балалар бакчасы нәрсә ул? Нигә балалар бакчасында балага кызык булыр иде? Нинди дуслар белән дуслашырга ярый? Һәм балалар бакчасын шулай кызык итеп әйтсәм, реклама ясарга. Бала сиңа ышансын өчен әти-әни үзе тыныч булырга тиеш, әйме? Ул үзе дә ниндидер позитив карашта булырга тиеш балалар бакчасына. Беренчедән без аңларга тиеш, балалар бакчасында баланы 1-2 сәгатькә генә без алып барабыз. Бала әти-әнисендә шундый ышаныч, позитив мөнәсәбәтен күрсәткәч, бала ышана. Әти-әни мине яхшы балалар садикына мине алып килде. Әти-әни мине монда яхшы тәрбиячеләр белән калдыралар. Әти-әни минем артыннан килә һәм мин өйгә кайтам. Шундый мөнәсәбәт белән балага әйтсәң, күрсәтсәң, балалар бакчасын адаптациясе яхшы булачак. Ул балалар бакчасын курыкмый. Иң мөһиме курыкмый. Куркмаска. Алсу, бик зур рәхмәт сиңа киңәшләрең өчен. Һәм без дә нәни сабыйларга балалар бакчасына барып, күңелле көннәр уздыруларын телибез. Алдагы киңәшләрне дә күз алдында тотсагыз иде. Баланы соңгы итеп алырга тырышмагыз. Баланы бакчадан алгач та аның хәлләрен сорашыгыз. Көне буе ни эшләгән, шуның белән кызыксыныгыз. Тыңламасаң, балалар бакчасына илтәм мин сине дигән сүзләрне кулланмагыз. Куркыту сүзләре балада яхшы хисләр уятмый. Килешәсезме? Һәм соңгысы, үти алмаслык вәгъдә бирмәгез. Бүген балалар бакчасына барсаң, иртәгә өйдә калырсың. Вәгъдә иткәнсез икән, сүзегездә торыгыз. Һәм барсы да бик яхшы үтер. Махсус хәрби операция зонасында иратларыбыз безнең киләчәгебез. Күп еллар элек ата-бабаларыбыз яулаган ирегебез өчен көрәшә. Тапшыруыбызда Россия геройлары кайчак гомерләре бәрабәренә җиңүне якынайтучы Татарстан һәм республикабызга нисбәте булган егетләр хакында сөйлибез. Алар турындагы хәтер халык йөрәгендә мәңге сакланыр, мәңге сакланырга тиеш. Владислав Игоревич Вавилов. Махсус хәрби операция игълан ителгәч тә Владислав Вавилов үз иленең чын ватанпәрвәре буларак озак уйламыйча ватанны сакларга китә.
Хәрби операция барышында Херсон өлкәсенең Каховка торак пунктында хәрби бурыч үтәгәндә башы каты яраланудан һәлак була. Россия президенты Владимир Путин фәрманы белән вафатыннан соң батырлык орденына лайык була. Без каһарманнарыбыз белән горурланабыз. Qur'ani Kerim'nin El-Əğraf surəsinin 200-ci ayətində bulay deyilgən. Əgər də sənə şeytandan bir vəsvəsə kilsəm, ondan qıtılır üçün sən Allahqa sığın. Heç şübhəsiz ol işitüşü, hər nərsəni bilüşü. Şeytanın tip vazifası, maqsatı kişini dürüst yoldan yazdırу. Maqsadına erişir üçün ул төрле чараларга барырга мөмкин. Бүгінгі җомга вәгазендә Тимиргали хәзрәт Юлдашев нәкъ менә әлеге кызыклы теманы кузгата. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu muhtaram aziz qardaşlarım. Mübarək bolsun cümğa günlərimiz. Allah Teala hər barşamızğa da isənlik, sağlıq, eminlik, tanışlıq nasib eləsin. Allah Subhanahu wa Teala Kur'an-ı Kerimdə aytə: "Və iyamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu." Əgər də sizin birərinizə zarar kilsə, birər sınav kilsə, ağırlıq kilsə, əlbəttə bu ağırlıqdan, bu zarardan Allah Teala'dan başqa bir kimdə qutqara almay. Əlbəttə qoy vaqtda bizning başımızğa kerakmagan fikirlər kilə, kerakmagan uylar kilə. Ham şuşu uylar bilan biz qoy vaqtda bu bizning fikir deb o'ylab kerakmagan natijalar yasaymiz. Lakin bu fikir agar da kishining boshina keldi ekan, ya'ni nashar fikir, nashar tuyg'ular, biligiz, ol bizning qarindan. Qarin ya'ni har bir odam bolasining ko'nglida yashay ekan shayton, onun ismi qarin. Adam balası dünyaya kilüden alıp sınğı suluşuna kadar bu qarin adam balası bilen bulaşaq. Hamul her vakitte da kişiye pışıldap, kişini naşar yolga ündütürgen bula. Eğer de andı naşar fikirler kile iken, "Eûzu billahi mineşşeytanirracim" diyen duanı daimi rəvişdə okurga kirek. Çünkü ul buluşa. Ham naşar fikirlerini bizden etere. Şu an kura cəbəğət biz bunun bilen işlerge iğrenirge tiyiş. Qoy vakitte biz şul qarinğa, şul şeytanğa aytırge tiyiş. Men bu fikrini tыңlamayım. Bu menin fikir tugul. Men ağa ımtılmayım. Sen mena qımaşaulama. Allah'tan qurq. La ilahe illallah dip ayt dip hatta biz anı o'gitlerge de tiyiş. Ham şulay ettirib biz özümüzün naşar fikirlerimizni düzətəbiz, yaxşığa taba. Eğer de yaxşı fikir kila iken, demek ol fikir fəriştədən, ham biz ol fikirine məsələn adam balasına kildi, şunday fikir Kur'an oqırğa, məşidkə barırğa, izgilik qılırğa, biz şunda bu əməllərini qılırğa, aşığırğa tiyiş, tırışırğa tiyiş. Onları işlərmin deyip, sunga vaqtqa qaldırmasqa kerak bizga muhtaram jamoat. Agar biz ana so'ngra aytib, "Ayda endi so'ngroq ishlayman" deb aytsak, u vaqtda endi bu izgilik qola turgan bo'la. Ham biz savobsiz qolamiz. Shunga ko'ra nindigina yaxshi fikr kela ekan, nindir bir izgi amal qilirga, shuluq vaqtda ana ishlarga tirishirga tiyishmiz. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qonaqxana bizga rəhim etiniz. Cümğa günü xeyir günü səhifəsine kirişəbiz. Bugün studiyamızda qonaqda Yerdəm Məscidi imamı Rail Həzrət Əhmədov. Assalamu alaykum Həzrət. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Rail Həzrət, nindirək yanğılıqlarınız var? Yerdəm Məscidində nindi yanğılıqlar? Yanğılıqlar şaqti көп. Şundan da mine jey dövründə Allah'a şükür mine bik көп işler işlendi. Hem indi planlar da bik zor inşallah. Indi bugün gündə bizden Levçenko bestansında məscid düzülə.
инде Сулейман мәчете ул, шулай бит инде данлыклы мәчет. Хәзер инде заманча мәчет иншалла булыр дип өметләнәбез. Шуннан да инде шул тегесенә караганда зуррак та, моторрак та һәм шуннан да инде бигрәк тә бик Аллаһка шөкер бүгенге көндә инде замана да башка һәм таләпләр дә бик четирекле дә һәм инде уңайлы дип әйтәсе килә Аллаһка шөкер. Аннары инде безнең күрмәүчеләр өчен курслар дәвам итә. Яна шулай инде брайль система буенча Коръән укыйлар, ятлыйлар һәм инде менә кичә безнең кунак килгән иде. Кунакка сөйләдек, аңлаттык һәм кунак менә күрмәүче кеше белән аралашкач, сөйләшкәч инде гаҗәпләнеп калды, күз яшьләре китте аның. Шуннан да менә шушы тормышта без күп әйберләрне инде теге аралашкач чагыштыру мәсьәләсе безгә бик мөһим, бик кирәк. Чагыштырган вакытта гына без аңлыйбыз. Бу бик кирәкле икәнлеген безгә һәм ул безнең калпләргә тәэсир итә һәм гомумән эш дәвам итә. Аллаһка шөкер, безнең үзенчәлек бар. Инде дан спорт комплексында шуннан да инде мөмкинчелек шикле булган кардәшләр, дуслар өчен шулай бит инде безнең шуннан да менә спорт төрләре уза. Аннары инде баскетбол, яна шулай футбол һәм алар инде инвалид коляскада уйный. Алар да гаҗәп һәм әйтергә кирәк инде спорт уен бочи дип атала. Ансы да бик кызык уен һәм гомумән алганда бүгенге көндә инде балалар өчен көндезге лагерь бара безнең. Аллаһка шөкер, алар инде гади балалар түгел, махсус балалар һәм алар белән генә эш алып барылмый, әти-инәләр белән дә чөнки әти-инәләрдән күп әйбер тәэсир итә балаларга. Һәм иң беренче инде әти-инә белән эшләргә кирәк, аннан соң инде балаларга да менә шул юнәлештә ярдәм күрсәтергә кирәк. Безнең инде 1 сентябрь шулай бит гыйлем көне, Аллаһка шөкер. Шушы 1 сентябрьгә мәктәпкә әзерлек, Аллаһка шөкер, шулай бит инде һәм Мәликә ханым Гыйльметдинова һәм инде гомумән ярдәм булышу фонды үз эшен махсус балаларга шулай бит күрсәтте һәм мәктәптә менә кирәкле әйберләр шулай бит инде биреп, тапшырып, аларга да ярдәм кулын сузып, киләчәктә дә иншалла хәерле гыйлемнәр, хәерле нигъмәтләр алсыннар дип, бу бик кирәкле әйбер, чөнки Расулыбыз да әйтә, гыйлем алыгыз, бишектән алып ләхәткә кадәр, шуннан да ул гыйлем алу ул һәрвакыт бик мөһим, бөтенебезгә дә кагылышлы. Ул Коръән булсын, дуга булсын, шулай бит инде һөнәри эш булса да һәрвакыт безгә инде үсеш кирәк һәм Аллаһ Таала инде ярдәме белән менә безнең җәйгә бик күңелле бәйрәмнәр, ул да булса балалар өчен бүгенге көндә дә менә бүген хәзер балалар өчен бәйрәм бара мәчет каршында, мәчет территориясе каршында һәм инде балалар ял итә һәм шуннан да шушы балаларның күзләрен һәм инде көлүен күргәч без инде әти-инәләр, шулай бит улы кешеләр без шатланабыз, чөнки бүгенге көндә инде илләребез тыныч булсын, диннәребезгә Аллаһка шөкер, шулай бит инде Аллаһның рәхмәте белән мәчетләр ачык, мәдрәсәләр бар, гыйлем алып була һәм гыйлем алу уңайыннан шуннан да бөтен мәчетләрдә һәм бездә дә уку мәсьәләсе, шулай бит инде кешеләр бүгенге көндә сусаган гарәп теле, Коръән ятлау, шулай бит инде хәреф өйрәнү һәм ул бездә дә Аллаһка шөкер булачак. Көз айлары, август-сентябрь айлары ул бит әле туйлар, никахлар вакыты һәм ярдәм үзәге ул бу мәсьәләдә дә кешеләргә һәрвакыт ярдәм итәргә әзер, чөнки анда комплекс, анда бөтенесе эшләнгән, яхшы итеп кабул итеп, никахны укып, башкасын да оештырырга мөмкин. Әлбәттә, чөнки кеше кайчакта бит инде уйлый, хәзер без өлгермәдек, хәзер инде аптыраш, кая барыйм, чөнки җай узып китте, хәзер инде соң дип уйлыйлар кайчакта. Аннары инде безнең халык әйтә, ике гайт арасында никах ярамы укырга әле. Шуңа күрә инде кешеләр, яшьләр аптырый, әти, әни, әби, бабай кайдар ишеткән, шулай бит инде сорау белән киләләр, ләкин инде Аллаһ Таала безгә шундый мөмкинчелек бирә, шулай бит инде һәрвакыт әгәр дә яшьләр
яшьләр килеште икән, менә гомумән алганда 2 кеше шулай бит инде, 2 белмәгән кешене Аллаһ Таала менә күпме кешедән берләштерә, һәм инде аларга инде бик күп нигъмәт бирә, серләрен ача, алар инде сөйләшеп, килешеп шулай бит инде киңәш бирәләр инде бер-берсенә, аннан соң инде вәгъдә биреп, бергә әйдә матур тормыш корабыз дип, бәхетле булабыз дип, тормышны никах белән башлыйлар. Шуңа күрә Аллаһка шөкер, менә Коръан белән, дин белән, гореф-гадәт белән шулай бит инде дуга белән ул бик кирәкле, чөнки бүгенге көндә бик актуаль, ул шул туйлар булсын, шулай бит инде аракысыз, шулай бит харамсыз, ул да бүгенге көндә яшьләргә бик яхшы тәэсир итә, ягъни булачак буынга да ул бик мөһим булып чыга, бик кирәкле, чөнки инде киләчәктә дә бүгенге көндә спорт мәсьәләсе, дин мәсьәләсе бик югары дәрәҗәдә, Аллаһка шөкер. Һәм алар барысы да адәм баласының бәхетен, саулыгын тәэмин итә торган әйберләр. Әлбәттә. Бик зур рәхмәт сезгә, эшләрегез уңышлы булсын. Амин. Исән сау булыгыз. Сау булыгыз. Инде без 1 сентябрь дип сөйләштек, бәйрәм көне дип әйттек. Менә шушы бәйрәм көненнән берничә мизгел карап китик әле. Бәйрәм линейкасы. Мәктәп ишек алдында гимназия ансамбльләре чыгыш ясый. Чараның төп геройлары 1-нче сыйныф укучылары, әллә инде йоклары килүдән, әллә инде бик нык дулкынланудан үзләрен күзәтүче буларак кына бик тыйнак тота. Бүген алар өчен бар да яңа. Өсләрендәге кием дә, режим да, кагыйдәләр дә, өсләренә төшкән җаваплыкны аңлап бетерми әле алар. Әмма мәктәпкә зур теләк белән килгәннәр, аларның олырак буласылары, тизрәк үсәселәре килә икән. Мәктәптә бик кызык тиләр, бик тә килә күрәсе. Тагын 1 ел бакчада ничек кенә түзәсе? Нә белән кыек азы, дисәләр дә укуны. Мәктәпкә барасы килә, көтәбез инде шуны. Күп санлы халык алдында шигырь сөйләүләре каушатса да, балалар югалып калмый. Күзләре белән иң кадерле кешеләрен, әти-әниләрен, әби-бабайларын табып, һәрбер әйткән сүзләрен аларга юллыйлар. Икенче гимназия укучыларын хәрби оркестр тәбрикләде. Балаларга күңел күтәрдек әзрәк. Беренче уку көнне 38 ел элек бетердем мәктәпне. Хәтерлим, форма белән, теге мәктәп формасы белән, чәчәк белән торганны хәтерлим. Укытучылар сөйләгәнне, и мәктәпкә барганны хәтерлим. Дөньядагы иң зур мөгъҗиза ул әлифба китабы. Шуңа да 1-нче сыйныф укучылары тәүге тапкыр мәктәпкә аяк атлаучы сабыйларга нәкъ менә шушы китапларны бүләк итте. Бу бәйрәм линейкасының иң дулкынландыргыч мизгелләренең берсе иде. Birinci dərskə uzatabız. Uzatıb, birinci adımların yasalanların faraq qalıb, şahidlər olub. Беренче кыңгырау чыңлаган чакта хәтта әти-әниләрнең күзләре дә яшьләнде. Шушы мизгелдән аларның сабыйлары укучы. Хәерле сәгатьтә. Бүген бәйрәм көнендә 1-нче тапкыр мәктәп бусагасын шәһәребездә 20 меңнән артык укучы атлап керәчәк. Шулар арасында безнең чираттагы кунагыбыз да бар. Студиябызда кунак сыйфатында үзебезнең коллегалар, Яңа гасыр каналының әдәби музыкаль тапшырулар редакциясе баш мөхәррире Фәлидә Вәлиәхмәтова Төхфәтуллина һәм аның улы Нурсултан Вәлиәхмәтов. Хәерле көн исәмсез. Хәерле көн исәмсез. Бәйрәм белән сезне Нурсултан, син дә бик зур бәйрәм белән син бүген 1-нче тапкыр мәктәпкә барасың. Рәхмәт дигән улым. Рәхмәт. Фәридә, менә бу көннәрдә үзең дә шушы мәктәп елларын искә аласыңмы? Дөресен генә әйткәндә, мәктәп елларын гына түгел, мин инде үземнең эшләгән чакларымны да искә алам, чөнки 2нче курстан башлап, мин бит инде инглиз теле һәм татар теле белеген тәмамлаган белгәч, мин мәктәптә укыттым. Рус балаларына татар теле һәм инглиз теле буенча эшләдем инде мин. Нәкъ менә шунда укыткан чырларымны күбрәк искә алам, мәктәп чырларына караганда, чөнки ул бик дулкынландыргыч, беренчедән бик җаваплы һәм балаларны мәктәпкә җыйган саен мин әни буларак кына түгел, менә аларны бит инде шундый өметле күзләр белән укытучылары каршы ала. Алар урынына үземне куеп карарга тырышам. Аларның ничек дулкынланганнарын, аларның ничек борчылганнарын, чөнки һәрбер устаз ул инде дулкынланып каршы ала үзенең укучыларын. Бик әлбәттә сөенечле мизгелләр. Нурсултан, синең мәктәпкә барасың киләме? Килә. Әзерләндегезме инде? Әйберләр алдыгызмы? Әйе. Барсын да алып бетердегез.
Нурсултан, җәйләрең ничегрәк үттесең? Әйбәт. Нишләдегез җәй көне? Рәхәтләнеп, ял итеп, җиң сызганып, укырга әзерме? Кайларга барганы сөйлә, дәвә нигә кайтканын сөйлә. Эшләдек, пешәнгә бардык. Менә бит. Тагын нәрсә эшләдегез? Бәрәңген алып бетермәгәнсез бу гаил. Бәрәңген алдык ясканы. Яскыны утырттык. Хәзер инде алырга җыенабыз без. Балык тотырга да яратасың икән, балыкка да йөрдегез, әйме? Әйе. Әтиең белән. Сиңа телефон бирәләрме соң? Юк. Ансы бик әйбәт, өлгерерсең уйнарга. Нурсултан, әле без бераз гына сөйләшеп алган, баянда уйныйм дип әйтте. Менә баян түгәрәгенә язылдыгызмы әле? Язылдык. Кемгә язылдык әле без? Сәгыйть Гәришкә язылдык. Бик күренекле музыка буенча, гармон буенча белем бирә торган мөгаллим. Безнең хезмәттәшләребезнең устазы да әле ул. Хәзер әтиеңнән, әниеңнән баян сырыйсың инде. Әйе. Алла бирсә. Фәридә, үзегезнең иҗатка килсәк, гаилә учагы циклы дәвам итәчәкме, нәрсәләр күрәчәкбез алда? Гаилә учагы циклы ул безнең дәвам итә. Әле безнең төшерү процесслары бара. Һәр атна саен безнең яңа тапшыру. Һәм төрле гаиләләр белән күрешәбез. Монда бит инде безнең танылган гаиләләр дә бар, артистлар гаиләсе белән дә без очрашабыз. Гапади авылда яшәүче гаиләләр белән дә күрешәбез. Укытучылар гаиләсе шулай ук бик күп. Һәм иң сөендергәне нәкъ менә шушы гапади гаиләләр тамашачы күңелендә аеруча җылы хисләр уята. Социаль челтәрләрдә бик күп язалар, комментарийлар. Аннан соң менә безнең ТНВ YouTube татарча каналы бар бит инде. Анда да бик күп комментарийлар килә һәм караулар буенча нәкъ менә шушы алдына карап, үз эшен эшләп, теге юкка барга кысылмыйча матур итеп үзенчә тормыш иткән гаиләләр күбрәк караулар җыя. Һәм менә мондый гаиләләрне күрсәтүегез безнең өчен бик кадерле дип яза тамашачылар. Бу инде миңа калса, алар тарафыннан бирелгән иң зур бәядер. Шуннан да шулай, без аны тамашачы арасында йөргәндә дә ишетәбез, сизәбез. Шуннан да шулай. Нурсултан, син берәр шигырь әзерләп килдеңме соң безгә? Кышмабай булмасак та безгә дә сөйләп күрсәт инде. Нинди шигырь сөйлисең, улым? Яхшы бел, Шәһиман Нур, татарча да яхшы бел, русча да яхшы бел, икесе дә синең өчен иң кирәкле затлы тел, татарчасы туган тел синең. Газиз. Газиз булган тел, атан, анан, әби, бабан синең сөя торган тел. Тел кешенең дус итә, бер-берсенә беркетә. Бел бабам син рус телен, һәм онытма син үз телен. Молодец, субханалла. Үскәч кем буласың соң, Алла бирсә? Әти кебек. Әти кебек. Әти кебек буласы әйбәт инде. Шундый җавап. Фәридә, менә шушындый татар телендә сөйләшә ала торган милли җанлы балалар үстерү өчен нишләргә кирәк? Берничә киңәш биреп кит әле. Тел юкка гына ана теле дип әйтелмәгән бит инде. Иң тәүдә ул гаиләдән башлана. Без гаиләдә фақат татарча гына сөйләшергә тырышабыз. Һәм әтиләренең инде бер яратып әйтә торган сүзе бар. Нинди сүз әле ул, улым? Онытып җибәрдеңме? Татарча яхшы бел. Юк, татарчада яхшы бел дип әйтми. Башка телдә сөйләшәсез икән, ишекнең теге ягына чыгасыз. Каян килгән монда башка милләт балалары, сез бит татар балалары дип ул гел искәртеп тора инде. Әмма телебезме, теләбезме, без балалар бакчасында, мәктәптә барбер балалар безнең русча аралаша. Һәм әлбәттә алар рус телендә әйбәт белергә тиеш, башка телне дә, әмма иң тәүдә ана теле. Ул шуңа күрә инде менә приоритетта иң өстенлекле бөтен гаиләләргә, хәтта мин күп аралашырга туры килә бит инде, мәктәпкә барсам да, балалар бакчасына керсәм дә, үз ара менә күңелне кырып тора торган әйбер дәвәниләрнең душинка подожди дип артыннан саф татар баласына шулай итеп эндәшүләре. Хәтта бәлки мин дөрес түгелдер инде бу очракта. Мин кисәтү ясыйм анда очракта. Эй, апа, шундый сөйкемле татар кызы, шундый сөйкемле татар баласы, нишләп рәхәтләнеп уныгыз белән татарча сөйләшмисез дип эндәшәм анда вакытта. Эй, кызым, аңламыйлар бит алар ди. Соң әйтәм, сез эндәшсәгез, алар аңлый башлый. Идә бит татарча сөйләшмиләр дип җавап бирә инде күбесе менә аралашкан вакытта. Балалар бакчасында да безнең әлхәмдүлилләх шөкер татар төркеме бар. Һәм менә Нурсултан йөрде инде безнең төркемгә, бик милли җанлы безнең тәрбиячебез. Группада без инде татарча сөйләшергә омтылабыз.
Анан инде Дошенко дип әйткән әбиләр кемдер гаепле эзли башлый. Министрлык гаепле, җәмгыять гаепле, ил башы гаепле һәм башкалар дигән шикелле. Җәмгыятьтә түгел, монда гаепне үзебездән эзләргә кирәк. Иртә белән торгач, хәерле иртә балам дип эндәшсәк, исән-сау йөреп кайт дип эндәшсәк, кайтып кергәч инде хәлләрен белешсәк, аннан соң телебезне Шәйгә сөт салыйммы, ашаңа катасыңмы дисәң? Кухня теле итеп кенә калдыру кирәкме? Менә әдәбиятны күбрәк таныштырырга кирәк. Әлбәттә, бу яктан инде мин мактана алмыйм, балаларым менә 100% татар әдәбиятын әйбәт итеп укыйлар дип, әмма без тырышабыз. Шул юнәлештә алар татар шагыйрьләрен беләләр, татар язучыларын беләләр, алар белән аралашып үсәләр. Без бит әле бик бәхетле чор. Әлхәмдүлилләх шөкер, безнең аралашырлык татар язучыларыбыз бар, өлкәннәребез әле шактый. Менә алар белән очрашуларга йөртүдә бик зур стимул булыр иде менә шушы татар телен өйрәнү юлында. Шуңа күрә инде татар телле әти-әниләргә киңәшем, иң тәүдә үзебездән башлыйк. Аннан соң инде күз күрер. Шуннан да шулай. Нурсултан, сине бу бәйрәмең белән котлыйбыз. Исән-сау гына ук, ничәлегә генә укысаң да рәхәтләнеп, яратып укы, татар телендә горурланып сөйләшеп йөр. Ничәле дип инде 4-5 билгеләр булсын инде. Амин. Бик зур. Амин, шулай булсын. Рәхмәт үзегезгә килгән өчен. Рәхмәт чакыруыгызга. Хезмәттәшләребезгә уңышлар теләп тапшырыбызны дәвам иттерәбез. Чувашиянең Батыр районындагы Шыгырдан авылында урнашкан Чувашия Республикасы мөселманнары диния нәзарәте каршындагы Гөлистан мәдрәсәсе дини һөнәри белем бирү оешмасында имам-хатиб һәм ислам дисциплиналары укытучысы белгечләре буенча читтән торып уку бүлегенә гаризалар кабул ителә. Бу хакта Россия мөселманнары дини җыены үзәкләштерелгән дини оешмасының матбугат хезмәте хәбәр итә. Милләттәшләребезнең дини тормышында башка төбәкләрдә ниндирәк яңалыклар бар, булар хакында гадәттәгечә Ләйсән Гайнуллина сөйләп үтәр. Хәерле көн, мөхтәрәм дин кардәшләребез, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез, барыгызны да бәйрәм белән тәбрик итәм. Чувашстанның Яңа Чабаксар шәһәрендәге мәчет дини һәм милли эшләрдә күп кырлы эшчәнлек алып бара. Биредә өлкәннәр белән бергә балалар өчен байтак чаралар уза, татар телен өйрәнү буенча якшәмбе мәктәбе эшли. Шушы көннәрдә генә мәчеттә җирле татар автономиясе белән берлектә Россиянең көче халыклар бердәмлегендә дигән темага сөйләшү узган. Казан галимнәре катнашында шәһәр музеенда үткән чара турында үз хәбәрчебез Рамис Сафин бәян итәр. Яңа Чабаксар мәчете мондый чараларны атна сайын булмаса да һәр ай сайын диярлек оештыра. Чөнки монда яшәүче татарлар өчен мәчет ул мәктәптә мәдәният учагы. Без уйламаганда монда мәчет булыр дип. Хәзер нинди гүзәл мәчетебез бар безнең. Biz onlarga bik şans. Bu birleştire, bizim detsatımızda şol, мәктәбебездә, клубыбызда, барыбызда шунда килеп җыелып аралашабыз. Мәчет имамы Минкадир хәзрәт Рәҗәпов чараларны кызыклырак һәм кешеләрне күбрәк җәлеп итәр өчен мәчеттә генә түгел, шәһәрнең башка иҗтимагый урыннарында да уздыра. Бүгенге түгәрәк өстәл төбәкне өйрәнү һәм шәһәр музеенда уза. Сөйләшүдә шәһәрдә эшләүче милли оешма җитәкчеләре, тарихчылар катнаша. Безнең һәммәбезнең дә бергә яшәйбез килә. Безнең калабызда күп милләтле халык монда төрле Советлар Союзының төрле төбәгеннән килгәннәр халыклар, алар тормыш итәргә килгәннәр. Без бергә тормыш итәбез. Һәрберсе беләдә. Түгәрәк өстәлнең темасы бүгенге көндә аеруча актуаль булган. Россиянең көче халыклар бердәмлегендә дип атала. Сер түгел, күп милләтле дәүләттә хәзерге шартларда телне, динне саклау җиңелләрдән түгел. Ислам дине Россия дәүләтендә саклансын өчен безгә үз тарихыбызны, мәдәниятебезне өйрәнергә кирәк. Бүгенге көндә кайбер кешеләр интернеттан мәгълүматны алалар. Белгәнебезчә интернетта ялган мәгълүмат күп, һәм шушы ялган мәгълүматка таянып, бердәмлекне, дуслыкны бетерергә тырышалар. Бердәмлекне, дуслыкны саклар өчен, динебезнең үсешен дәвам итәр өчен безгә галимнәребезгә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Сөйләшүдә катнашучы төрле милләт вәкилләре, полиция хезмәткәрләре бүгенге чорда һәр төрле чакыру, мөрәҗәгатьләргә аеруча игътибарлы булырга, балаларыбызны интернет аша кергән мәгълүматкә җитдирәк карарга чакырдылар. Казанның Апанай мәчете имамы, байтак фәнни китаплар автор Әхмәт хәзрәт Сабиров күп милләтле дәүләттә үзеңнекеләрне яратып, күрше халыкларны хөрмәт итеп яшәү аеруча мөһим ди. Россия җирлегендә нинди генә дәүләтләр исеме белән аталмаса да, бу халыклар алар бергәләшеп яши торган булганнар, бер-берсе белән уртак мөнәсәбәттә булдылар. Шуңа да шул ук традициялар бүгенге көндә дә дәвам итә. Без шул ук булган тарихны белергә, өйрәнергә тиеш һәм дә әүвәлге
булган дуслыкны, татулыкны табып, бергә шуларны кулланырга, тырышырга тиеш булабыз. Бу көннәрдә Яңа Чабаксар мәчете яңа уку елына әзерлек эшләре белән мәшгуль. Якшәмбе мәктәбенә укучылар туплана, Казаннан яңа дәреслекләр, китаплар да кайтарылган. Магнитогорскида яшәүче милләттәшебез Шамил ага Әхмәтшин лаеклы ялга чыккач 74 яшендә шигырьләр яза башлый. 75 яшендә беренче китабын бастырып чыгара. Күптән түгел авторның 5нче китабы дөнья күргән. Үз хәбәрчебез Гөлдар Хафизова олы яшьтә иҗат юлына баскан ватандашыбыз белән очрашып, аның яңа шигырьләрен тыңлап кайтты. Яшәү кадәре шулай дип атады Шамил ага Әхмәтшин үзенең чираттагы китабын. Беренче китабы Йөрәк картаймы икән, авторның 75 яшендә дөнья күрә. Аннары Яшик әле, уйланулар, китапларының исемнәреннән авторның олы яшьтә яза башлаганын аңларга була. Әмма иҗатка кызыксынуы беренче тапкыр яшь үсмер чагында күренә башлый. 8нче класста укыган вакытта үзебезнең бер иптәшебез, хәзер инде күренекле шагыйрыбыз Равил Файзуллин, безне шул вакытта мәктәптә укыганда бергә биештырып шул җырларга шул кичәләрне инде. Шуны бер язып карадык да араннар, шуны бетте, аннары вакытта аның белән занимация итәргә дигән шикелле. Армияда хезмәт итү, аннары һөнәр алу өчен уку, производствода эшләү, гаилә, балалар тәрбияләү. Лаеклы ялга чыккач кына ул кулына каләм ала. Моның сәбәбе кайгы иде ди ул. 16нчы елны иптәшем вафат булып калды. Ул киткәннән соң капкытты менә бер буага җыелып торган шул шикелле. Буа ачылып китте, шуннан китте инде яза башладым. Актив иҗади эшчәнлеген Шамил ага 74 яшендә башлый. 7 ел эчендә аның шигырьләре 5 китапта басылып чыга. Күбесен ул туган ягына, авылдашларына, балачак дусларына багышлый. Шулай ук шигырьләрендә якташларының үткәнен дә тасвирлый. Яшь буын билсен өчен язам ди ул. Үзебездән колхозлар ничек оештырылган, ничек эшләгәннәр турында язып куям. Колхозчыларны таякка шәтеп әйбер бирмичә ач калдырган ниләр вакытларын шулай язган барсындагы. Менә шуның аркасында ни хәле, мине иптәшләр шулай пенсиясыз калдылар, таякка эшләп. Әтисе сугышта һәлак булган. Әни безне ялгыз үстерде ди Шамил ага балачагын искә төшереп. Шиксез рәхмәт йөзеннән үз иҗатында әнисенә күп шигырьләр багышлый ул. Аларның кайберләренә музыкада язган. Эштән арып кайткан чакларда да белеп торыйк әле хәлләрен. Әни мин кайттым, хәлең ничек дип әйткәндә, була бит ана күңелләре. Әниләрне берәү рәнҗетмәгез, бик нечкә бит ана күңеле. Хәер дәгаларын алып калыйк, исән чакта барда гомере. Шамил аганың ак кагаз битенә күчкән фикерләрен, эчке кичерешләрен беренче булып Рахила апа тыңлый. Алар инде 5 ел бергә яшиләр. Мин үзем вакыт шаккатам. Әйтәм, кайдан бу сүзләр килә, кайдан бу сүзләр килә. Төн-көн язып ала, көн-төн язып. Төннә дә уянса, ой, Рахила, мин әйтәм, Шамил, син кая киттең? Ой, барам язам. Нашлай, мин уже хәзер это, как сказать, уже елендем уже. Мия бигуши, язган бигуши. Менә сумки табыл вообще мия бигушады. Анда бик күп ани турында язган. Еллар үтә, әмма һаман истә, исән чакта әйткән сүзләрең, ахирәткән кайткан кешеләр юк. Ничек икән әнкәй хәлләрең? Күзләреннән яшьләр килә башлый, кулга алсам Коръән Кәримне. Дуаларым сиңа багышлыймын, бик беләсем килә хәлеңне. Күз алдына китерәм дә сине, карашларым аша сөйләшәм. Төшләремдә күрсәм башым иеп, әни диеп индәшәм. Тормышымда һәр чак юлдаш булды, әни син өйрәткән дуалар. Саваплары йомшак җил шикелле, чәчләреннән сыйпап узалар ди. 9нчы дистәне ваклаган Шамил ага Әхмәтшин әле дә тулы канлы иҗади тормыш алып бара. Менә тагы менә 70тән артык шигырь менә монда язып куелган. Көн сайын язам. Көн сайын килгәнчә изә язып куям менә. Моның әле тегендә ни хәлле тагы бер 300дән артык шигырем бар. Менә язарга кирәк, исән вакытта язарга кирәк. Илһамлыгы килеп тора, язам, Аллага шөкер. Авылдашларым турында язам кайсы вакытта. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.
Ләйсән бик зур рәхмәт. Татарстан Республикасы Милли музейы 1 сентябрьдә, ягъни бүген, укуда күргәзмәсен тәкъдим итәчәк. Оештыручылар Совет тарихына чумарга һәм ул вакыттагы һәрбер укучыда булган әйберләр белән танышырга тәкъдим итәләр. Біз исә яңалыкларга тукталырбыз. Хәбәрләр хезмәтендә эшләүче коллегаларыбызны тыңлаганнан соң эшебез дәвам итәчәк. Сауларымсыз, кімдір бұл күнні түзімсізлік белән көтә, кімдір жай біткәнгә моңсулана. Ничек кенә булса да, җылы матур җайны озатып, алтын көзгә аяк басабыз. Һәм барыгызны да белем бәйрәме белән котлап тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Тапшыруыбызның 2нче эш сәгатенә керештек, һәм барыгызга да нурлы көннәр, хәерле гамәлләр генә юлдаш булсын. 1991 елда тормышындагы кискен бурылыш аны сәнгатькә алып килә. Мәхмүд әфәнде Исмәгыйлев төрле илләрдә күргәзмәләрен оештырган рәссам. Галиәскәр Камал театрында премьера Ситсы туй. Гаиләдә 1 ел уртак тормыштан соң ниләр булырга мөмкин? Хезмәттәшебез Зәлия Галиева видеоязмасы. Татар хатыны юк кына әйберләрен дә матурларга сәләтле. Менә шундый уңган кешеләрнең берсе модельер Ләйсән Хаҗиева. Аның янында мин дә еш кунак булам. Шуннан да гади генә киемне дә, гади генә бер аксессуарны да милли стиль белән бизәп җибәрсәң, бу инде нур өстенә нур гына булачак һәм сезне тагын да күркәмрәк итеп күрсәтәчәк. Яратам да инде мин җомга көннәрен. Ни өчен дисәгез, чөнки нәкъ менә җомга көнне без Ләйсән Хаҗиеваның студиясында кунакта һәм нәрсә дә булса эшләргә өйрәнәбез. Менә мәсәлән, берничә ел аның белән эшләү дәвамында мин үзем дә чигергә дә, тегергә дә, төрле аппликациялар ясарга да өйрәндем. Бүген безне нәрсә көтә икән? Хәерле көн, Ләйсән. Шуннан да без бүген быелгы сезонда бик актуаль аксессуар ясыйбыз. Ул менә шундыйрак була. Матур һәм җиңел. Аның өчен безгә кирәк була берәр кисәк тукыма, сезгә ошаган, сезнең гардеробка килешкән инде. Аның киңлеге, мәсәлән, әйтик, 1 метрдан 1,5 метрга булуы мөмкин. Ансын инде эксперименталь рәвештә генә белә аласыз. Нинди озынлыкта, киңлектә булырга тиеш. Мәсәлән, мин алдым 1 метрда 12 сантиметр, һәм киңлеген мин алам 30 сантиметр. 30 сантиметр дип. Шулай итеп. Аны кисәбез. Соңыннан без аны 2гә шулай итеп бүкләйбез. Һәм әз генә эшләйбез. Шулай итеп кисәбез. Менә шушындый бик матур гына, кызыклы, әле аңлашып бетермәгән әле конструкция булып чыкты безнең. Һәм инде безгә кирәк була тегү машинасы. Без аны тегәбез. Һәм уртасында кемгә ничек булып чыга, аны карамыйча гына менә шушылай итеп бер яра калдырабыз. Берәр 10 сантиметрлык. Менә тегеп бетердек, периметр буенча дип әйтсәм дә була. Без яра калдырган идек. Менә шушы ярадан без әйләндерәбез. Сол ягыннан, ул ягына әйләндерәбез. Әйләндердек. Хәзер инде белгән сез эшләгәнчә бер ягыннан безнең шов, бер ягында шов юк. Менә шов ягыннан без тагын лапканың киңлегенә бер шов куябыз. Узынлыкта сез хәтерлисез 1 метр 12 сантиметр дагы безгә тимер чыбык кирәк була. Ул махсус кибетләрдә сатыла. Шушы ярага башта бер якка шушы тимер чыбыкны кертәбез. Соңыннан икенче якка. Тегеп куябыз. Кул беләнме, машина белән, тегү машинасы беләнме, ансын үзегез карыйсыз инде. Һәм инде иң мөһиме менә бу тимер чыбык ул аста булырга тиеш, өстә түгел. Астан. Без аны менә шулай иттереп әйләндерәбез, бәйләгән сыймак әйләндерәбез. 2 мәртәбә булса да ярый, 3 мәртәбә, 1 мәртәбә булса да ярый. Менә манекенның чәчләре булмаганга күрә ничектер ямсызрак булып чыгамы.
Башында һәм инде менә шушылай иттереп, төрле чәчәкләр ясасагыз була. Мәсәлән, әйтик, роза чәчәге. Хәзер мин аны карыйм. Әз генә бекәйтеп кисәгез була, турырак кисәгез була. Менә шушылай иттереп. Менә шушындай бик матур аксессуар безнең булып чыкты. Кеше идеаль була алмый, кәйфсезләнгән, ачуланган чаклары да булмый тормый. Ачуны ничек җиңәргә? Мондай очракта Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям басып торган кешегә утырырга, утырган кешегә ятырга киңәш иткән. Булмаса, салкын су белән тәһарәт алып чыгарга кирәк. Һәм шунысында әйтергә кирәк, без яңа сәхифәбезне имам сүзе дип атадык, һәм анда хәдисләргә тукталарбыз. Ә бит хәдисләр, алар ислам дине турында, гомумән яшәеш, дөнья турындагы фикерләрне, кызыклы фикерләрне кыска гына мәгънәле фикер итеп әйтеп бирә ала. Һәм исламга мәхәббәт уятуга сәбәп тә булырга мөмкин. Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Хадрлы милләттәшләрем, Cuma günlerimiz mübarek bulsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün bir mübarek hadisinde bulay dip aytdı. Gan Ebi Hurayrata radıyallahu anhu enne raculen قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصيني قال لا تغضب فردد مرارا قال لا تغضب. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına bir sahaba gelip soradı. Ya Resulallah, mina kengəş nasihat bir əli dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona aşulanma deyip cevap verdi. Bu kişi özünün soravını bir neçə tapqır qabatladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona her ışrağında da aşulanma deyip cevap verdi. Bu hadisten anlaşılğanca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişilerini dünyada da hem ahirette de bəxtli ite turgan sıfat, aşulanma sıfatı hakkında bizge haber ite. Çünkü aşulanu ol kişini bəxtsizlikке hem indi en korkunçu utqa kitire turgan sıfat bulup tura. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı ikinci bir hadisinde, kişilik ol, kimni de bulsa uzuda tugil, belkim aşuğun kilgende üzüngni tutup tura aludadır dedi. Nasihatim şunda idi ki, hazırki vakitta köpkine işler, köpkine sözler, aşulanu sebeple kızgan şepten eytile. Hem de indi ahırdan şuşu işlegen iş için ukunu, onun neticesi oyanış ikendigin görüp kaygırı, hasretlenu bula. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge bu hadisi bilen bizni dünyada hem ahirette bəxtli bulurğa şakırdı. O da bulsa aşulanmav, özünni tıyıp tıra bilu bilen, şuşuna özünni terbiyelev bilen. Allah Teala her barşabızdan rıza olsun. Allah Teala her barşabızga da cumgalarımızını mübarek kılsın. Бүгін кізінің бірінші күнім, әлігі ел фасылын бигректі ижад кішілері бек ярата. Нәк қыз айларында мотор ижад әсәрлері туа. Кыз ол көплер үшін илхам шығанағы. Рәссам Мәхмүд Исмағилов үшін де шулайдыр мағайын. Мәхмүд әфәнді Көкмара районының Мәмәшир ауылында туған, һәм ғұмырының қызықлығына бір үлішінде кисәк кенә рәсем сәнгате белән шөгыльләнә башлаган. Бүген ул дини картиналар ясый һәм аларны хәзрәтләр белән килештереп, алардан консультациялар алып, алар белән киңәшләшеп иҗат итәм ди. Мәхмүд Исмәгыйлов 1950 елның 1 мартында Көкмара районының Мәмәшир авылында туа. Башлангыч белемне Мәмәшир авылы мәктәбендә ала. 1967 елда Мәшкәрә урта мәктәбен көмеш медаль белән тамамлый. Мәхмүд ага хезмәт юлын Нократ аланы машина төзелеше заводында башлап җибәрә. Армия сафларында хезмәт итеп кайтканнан соң да кабаттан заводка эшкә кайта. 1991 елда тормышындагы кискен борылыш Мәхмүд абыйны сәнгать дөньясына алып керә. 1991 елның кискен борылыш булып минем язмышымда. Шуннан
Түшәмгә карап кына ятасы оңа, мен ойлап әле бик күп планнарым, эшләрем бар иде бит әле дип рәсем ясарга тотындым. Мәхмүт Исмәгыйлев сәләтле рәссам. Үзен рәсем ясау сәнгатенең күп төрләрендә сынап карый. Ул 1000нән артык картиналар авторы. Чын күңелдән, йөрәктән чыккан сәнгать әсәрләре һәр вакытта кешеләрне тәрбияләгән, җаннарны давалаган. Мәхмүт Хөсәен улы үзенең иҗатында шуларга омтыла, кешеләргә файдалы булырга тырыша. Biraz yazamda мәчеткә китеп имамнардан сорыйм. Бу дөрес язылганмы, яңгыш юкмы дип шулай дип берничә тапкыр шулай ергәре әкренләп өйрәндем. Соңыннан менә шул бу 2009 елда ясалган ковчег инде бу Мөхәммәд пәйгамбәрнең киемгә утырып киткән вакытлары шул хадисләре буенча. Ясаганда мин рәссам булып китәм дигән әле уйлар да юк иде ергә дә була. Вятский Поляна шәһәрендә заводта эшләгән вакытларымда кич белән шушы ул вакытта телевизорларның әле яңа гына шулай мин бер рәсем күрдем бер альбомда. Крамскойның девушка в платье дигән рәсем бу. Карадымда моның күзләрен әйтем, ничек итеп шулай күзләрен ясап булам икән, чын шикелле карап тора бит бу. Шаккалап карап торганда тукталмый идем, алыйм әле карандаш алдым да бер кәгазьдән фото булмады әле. Артыгын шуны ясый башладым, ясап карыйм әле дип. Аллаһ шөкер, шуны килеп чыкты, шуны ясагач, соңыннан уйлыйм, бу мин ясаганым икән, аның эше микән дип тә уйлыйм әле. Шуның күзләрен шулай дип ясый алуыма үземне ышаныч тудым. Ясап була икән дип. Булар фәлсәфи эшләр инде менә тормыш юллары дип атала бу рәсем. Күбрәк аннан натюрмортлар, матур чәчәкләрне ясап кешеләргә шул күрсәтәс килә. Кайбер җирдә күргәзмәдә бер укытучы апа керде, берничә тапкыр күргәзмәдә шулай йөрде. Килгән күзләреннән яшьләр чыгып, нахуты без тормышта менә болай баш иеп йөрибез икән, бер матурлыкны күрмичә тормыш ясап бит. Күтәреп карасаң, шундый матур икән, мәсәлән, рәсемнәренә карап, башларын күтәреп, күңелләре ачылып китте. Бик рәхмәт дип миңа шуны. Ул миңа шул җитә калган тагы ясау өчен илһам. Мәхмүт Исмәгыйлев 1997 елда Төркиянең Стамбул шәһәрендә оештырылган күргәзмәдә катнаша. 2000 елда Адапазары шәһәрендә шәхси күргәзмә оештыра. Бүгенге көндә дә Төркиядә Мәхмүт абының бик күп күргәзмәләре эшләп килә. Күптән түгел генә Күкмара районының үзәк китапханәсендә дә күңел бизәкләре дип исемләнгән күргәзмәсе ачылды. Мәхмүт абый зур планнар белән янып йөри. Аның иң зур хыялы Күкмара районында картиналар галереясын булдыру. Күргәзмәләр ясап, очрашулар, мастер-класслар ясаганда, шулай итеп башка художникларның эшләре белән дә тулыландырып, чын галерея итеп ясалган хыялына. Мәхмүт Исмәгыйлевның үз халкына әйтер сүзләре бар. Буяу белән әйтеп бетерә алмаганнарын ул безгә шигъри юллар аша әйтеп бирә. Милләт язмышы, туган тел турында уйланып, борчылып язылган шигырьләре шундыйлардан. Шулар булса мәгәр, канат кагып, галәмнәргә очып менәр идем. Йолдызларның җыеп иң яктысын мин халкыма бүләк итәр идем. Бу әйтер сүзләр калган әле дигән шигырь. Алга таба әле әйтмәмим туктап каласың килмичә, нәрсәләр кешеләргә хезмәт итәсем килеп, рәссам булып киттем, шуларны күрсәтү мин шушы шигырьләрдә чагыла. Бүген елның 244-нче көне ел бетәргә 121 көн калып бара. Бүген белем көне, көзнең дә беренче көне. Шулай ук хат язарга яратучылар да нәкъ менә бүген үз бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Үзенчәлекле бәйрәмнәрдән бүген чия пирога ашарга яратучылар көндә. Аларны да бәйрәм белән тәбрик итәбез. Үткәннәргә күз салыйк.
башка елларның тарихтагы көннәрнең 1 сентябрен нәрсәләр белән истәлекле булды икән? Тарихи истәлекле даталар календарына күз салабыз. 1837 елның 1 сентябрендә Казанда җәмәгать күзәтчелеге приказы хастаханәсе янында ир-атлар фельдшерлык мәктәбе ачыла. Соңрак ул земство карамагына күчә һәм земство фельдшерлык мәктәбе дип атала башлый. Бүген исә әлеге уку йорты Казан медицина көллияте дәүләт автономияле һөнәри белем бирү учреждениесе буларак билгеле. Биредә дәвалау эше, акушерлык һәм шәфкать туташы, стоматология, лаборатория диагностикасы һәм фармация эше буенча белгечләр әзерлиләр. Бу көнне 1919 елда Казан педагогия институты, элеккеге Казан укытучылар институты, 5 бүлектән торган Казан югары халык мәгарифе институты дип үзгәртелә. 1920 елның җәендә үк югары уку йортына педагогия институты исеме кайтарыла. 1926 елның 1 сентябрендә Казанда беренче автобус маршруты эшли башлый. 1932 елда Казан дәүләт университетының аэродинамика бүлеге базасында Казан авиация институты, хәзерге Туполев исемендәге Казан милли тикшеренү техник университетына нигез салына. Аны оештыручыларның берсе күренекле галим-механик Николай Читаев була. 1933 елның 1 сентябрендә СССР мәктәпләрендә малайлар һәм кызларны аерым укыту кертелә. 1939 елның бу көнендә Татарстан АССР мәктәпләренең 1 һәм 2 сыйныфларында татар язуын кириллица нигезендә яңа алфавитка күчерү башлана. 1940 елда үзгәреш башка сыйныфларда да үткәрелә. Моннан 70 ел элек 1950 елда Алабуга дәүләт педагогия институтында яңа уку елы башлана. Студентларны 2 факультетка, физика-математика һәм филология бүлегенә кабул итәләр. 2011 елдан институт Казан Идел буе федераль университетының структур бүлекчәсе санала. 1961 елның 1 сентябрендә язучы кино режиссеры Сергей Говорухин туа. Аның бала чагы һәм яшьлек еллары Казанда үтә. Хәрби хәбәрче буларак ул Таҗикстан, Чечня, Әфганстан, Югославия җирлекләрендә барган сугыш хәрәкәтләрендә барлыгы 20 хәрби һәм 3 махсус операциядә катнаша. Бу көнне 1998 елда Казанда Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте, Россия мөфтиләр советы һәм Татарстан фәннәр академиясының тарих институты тарафыннан оештырылган Россия Ислам университетында дәресләр башлана. 1999 елның 1 сентябрендә Казан шәһәренә нигез салынуның 1000 еллыгын бәйрәм итү турындагы Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасы президентлары указлары чыга. Урта гасыр Казан барлыкка килү үсеш халыкара фәнни конференциясе тәкъдимнәре мондый карарга килергән нигез булып тора. Биредә дөньяның 16 иленнән 150дән артык тикшеренүче катнаша. Бүген эстрада җырчысы РСФСРның ат казанган Татарстан Республикасының халык артисты Альберт Асадуллинга 75 яшь. Кунакханәбезгә рәхим итегез. Студиябездә кунакта Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының иҗтимагый оешмалар белән арадашлык итү бүлеге җитәкчесе, тарих фәннәре кандидаты Айрат Фәйзрахманов. Хәерле көн исәмез. Хәерле көн исәмез. Исәмез Айрат әфәнде, менә 1 сентябрь бит инде бүген яңалыкларыгыз да бардыр. Ниндирәк планнар белән, ниндирәк проектлар өстендә эшлисез? Республика көне беренчедән гөрләп узды. Тоташ милли бәйрәмебез, мәдәният бәйрәме булды бу. Һәм алда безне әлбәттә зур театраль сезон көтә. Менә инде Ситсатуй спектакльнең премьерасы булды. Башка премьералар, аны инде театрларыбыз узып китәр. Беренче чиратта безнең милли мәдәниятләр һәм традициялар елы дәвам итә. Безнең районнарыбызның әле мәдәният көннәре сентябрь һәм октябрь айларында узачак. Безнең әлегә 20дән артык район күрсәтелер. Казанның төрле мәйданчыкларында, иң яхшы мәйданчыклары дип әйтим. Мәсәлән, гөрләп узды анда безнең Саба районының мәдәният көннәре, алда безне әле башка милли районнарыбыз көтә.
Шуңа күрә килегез карагыз безнең афишаларыбызны, ул көннәр бушлай, аны бушлай карап була. Һәм анда милли кухня, милли киемнәр, районнарның традициялары, әдәбияты барысы да инде бу бәйрәмнәрдә чагылачак. Әлбәттә, инде сентябрь башында иң көтелгән фестиваль ул безнең Казан мөселман фестивале булачак. Төрле кинолар, төрле илләр, әлбәттә. Бу ел безнең кино ягыннан яхшы шактый гына үсеш булды дип әйтим. Бу гомумән фестивальгә гына кагыла торган нәрсә түгел. Менә Микулай премьерасы булды. Безнең Байбулат Батулланың Ядәш фильмы 14 сентябрьдә премьерасы көтелә. Җылак фильмны күрсәттеләр, алга таба да аны күрсәтәчәкбез, Алла бирсә. Шуңа күрә бу ел кинога шулай бай ел. Аннан әле безнең алда шулай фестивальләр бара тора, бәйрәмнәребез бара тора. Безнең мәсәлән бу ел Кабан су буе Гөрли префектурасында безнең бик күп кенә милли бәйрәмнәребезне уздыра. Ачык һавада кинопоказлар, хәрәкәттә бәрәкәт. Шулай ук безнең шәһәр исполкомы ул яктан бик актив, аларга бик зур рәхмәт. Милли эштәлек арта бара дип әйтеп була. Моны әлбәттә сөендерә. Һәм 1 сентябрь дигәндә инде безнең әлбәттә бу ел урта уку йортлары инде, мәдәният өлкәсендәге уку йортлары, алар яшына ремонт узды. Хәзер барлана бетерелә эшләр инде. Фешн училищесы бик катлаулы бина, бик матур бина, тарихи бина. Ул ачылачак инде. Анда безнең хәзерге вакытта креатив индустриялар мәктәбендә эшләп килә башлады. Фешн училище белән бергәлектә анда белгечлекләр арта бара безнең. Музыкаль көллият шулай ук безнең ремонт эшләре бетә һәм төзекләндерелде һәм алга таба студентлар яңа бинада, яңартылган бинада укыячак. Шулай безнең Түбән Камада ачылачак һәм Әлмәттә ачылачак безнең креатив индустриялар мәктәбе. Дизайнерлар, музыкаль индустрияда, продюсерлык эшләре бүгенге вакытта иң шундай заманча юнәлешләр, алар менә бу креатив индустриялар мәктәбендә булачак. Казанда гына түгел, менә Түбән Кама ниһаять һәм Әлмәттә бу мәктәпләр үз эшләрен башлаячак. Һәм менә шунысында сорыйсым килә, шунысында инде иqrar итеп әйтеп кенә узам. Безнең министрыбыз Ирада Хафизян Аюпова, аның шундый бер бик кызыклы алымы бар. Инде дә булса бер бина төзекләндерелгәннән соң, ул шунда нокталы рәвештә игътибарны юнәлтә, журналистларны чакыра, һәм анда инде бер кайнау, инде бер бәйрәм гөрләп алу була. Менә минемчә бик утышлы. Бу юлы да шулай булачакмы? Менә бу бигрәк көллият тирәсендә инде. Көллиятне журналистларга күрсәттек. Шул вакытта иң беренче чиратта кешене тарихи бина кызыксындыра. Чөнки анда тарих, чөнки анда шуның белән катлаулы да, анда бит узарга да ярамый. Төзекләндерергә. Музыкаль көллиятнең тарихи бинасын әле ремонты көтә, әле бу быел алып барыла торган эшләр түгел, әле планнар төзелә, чыгымнар сметасы төзелә. Бу алга таба булачак иншалла берсә. Әмма менә бу тарихи бина үзенең мөхите белән аерылып тора. Анда Илһам Шакиров укыган, үз вакытында хәтта Шәләпин ул бинада эшләгән, писер булып эшләгән. Аның бу мөхиткә тәэсире бар. Әлбәттә, Ильяс Авхадиев исемендәге көллият булгач, Ильяс Авхадиев эшләгән җирлек инде. Шуңа күрә Фәрит Яруллин да әлбәттә һәм менә бу безнең Казаныбыз өчен, республикабыз, халкыбыз өчен бик мөһим уку йортлары. Алар алга таба, министр сүзе дә булды монда. Алга таба алар
казанлыларны һәм кунакларны экскурсия ярдәмендә менә бу биналарның тарихын әле күрсәтәчәкбез. Безнең Алла берсә музыкаль маршрут Казанда барлыкка килер. Якында әле Салих Сайдашев музее, шулай тиздән аның ишекләре ачылачак, шулай ремонт булды, шулай экспозиция яңартылды һәм ниһаять шундый безнең яңартылган музейбез Казанлылар ишекләрен ачачак. Һәм безнең менә монда Тинчурин музыкаль килият, Тинчурин театры музыкаль килият. Бу Тинчурин театрының 90 ел безнең тулачак. Сайдашев музее музыкаль килият. Бу шундый безнең милли учагыбыз булып тора. Бу милли учакларны күрергә, карарга чакырам. Әле алга таба безнең башка музейларыбыз да яңартылар. Әле алга таба безнең Кайым Насырның 200 елыгында музейда яңартылар, Алла берсә. Шуңа күрә инфраструктура ягыннан мәдәният нык үсеш ала, инфраструктура яңартыла һәм мәдәният йортлары да авылда онытылмый. Быел иң күп сон инде безнең мәдәният йортларының ремонтлау ягыннан нәкъ быел 24 елда һәм монда республика акчалары да федераль үзәктә бик ярдәм итә һәм безнең уннан артык мәдәният йорты әле яңартыла. Бик зур рәхмәт. Менә шул эшләрнең нәтиҗәсен күреп куанып яшәргә насыйп булсын. Бит өлкә чыннан да шактый катлаулы. Менә кайсы гына йортны, кайсы вакыйганы нинди бинаны алсаң да барыбер ул мәдәнияткә килеп терәлә. Шулай булгач ул инде сезнең тармак дигәнсез. Сезгә зур уңышлар теләп калабыз. Исән сау булыгыз, бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Кунагыбыз белән саубуллашып, тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Галиәскәр Камал театры тамашачыларга Сит Сутуй спектакленең премьерасын тәкъдим итте. Илгиз Зәйнев язган әлеге әсәрне Айдар Җаббаров сәхнәләштерде. Спектакльдә өйләнешләренә 1 ел үтеп, Сит Сутуйлары көнендә юк кына сәбәпләр аркасында аерылышлы хәлгә җиткән 4 парның тормышы тасвирлана. Монда бүгенге көнгә мөһим мәсьәләләрнең берсе күтәрелә. Нишетмисең дә нәрсә шуны катып карыйсың? Вот чыгып тубында. Кызыкмы? Кызык. Банкирлам. Сиңа кирәкме ул? Кирәкме кызык? Кемнәрсең ул? Банкирлам иң бай нәселнең берсе. Дөнья белән идәрә итүче берничә гаиләдән. 4 яшь пар, гаилә корган парлар турында сүз барачак. Һәм аларның менә бүген яшьләр нинди проблемалар белән очрашалар, шул проблемалар турында сөйләшәбез, шул проблемалар турында сораулар бирәбез. Үзебез шул сорауларга җавап бирәбез дип уйлыйбыз инде без. Бу спектакль беренче чиратта минем өчен формасы белән аерылып тора. Минем күптәнге хыялым иде Камал театрында мюзикл эшләргә. Һәм инде менә 2000 елларның хитларын алып, бөтенебез яраткан җырчыларыбыздан рөхсәтләр алып, җырларын алып, шул мюзикл форматында музыкальный спектакль инде шундый форматта теләк бар иде. Һәм менә шул бүген бу теләк тормышка ашты. Спектакльдә 2000 елдагы татар эстрадасы хитлары да яңгырады. Сәхнәдәге җиһазларга килгәндә, аларның һәрберсе чын. Сит Сутуй спектакле Галиәскәр Камал театры яшьләре белән куелды. Ришат Ахмадуллин спектакль үзе өчен тормыш дәресе булып тора дип ассызыклап үтте. Тамашачы да бу персонажларда үзен, хатынын, апасын, җизнин һәм тагын әллә кемнәрен таный алачак. Һәрбер кеше үзен әлеге спектакльдә таныячак. Менә кызганычка каршы бүгенге заманда күп гаиләләр шушы сөйләшмәү аркасында, бер-берен аңламау аркасында таркалалар гаиләләр. Һәм менә бу спектакльгә килеп, алар
үзләрен күреп, әлеге ситуацияларга карап, бәлки безнең театр әлеге аерылу планын үзгәртер миңа калса, һәм гаиләләр бүтән аерылмаслар дип шундый шат өметтә калам. Апрель айында башлаган идек. Ялдан соң чыгу белән 8 август көнне башладык. Менә һәрбер гаиләдә үз авырлыклар була, аларга ничек тә булса түзәргә, бер-береңне тыңларга. Ситсы туй никахтан соң 1 ел вакыт узгач билгеләп үтелә. Ир белән хатын арасындагы аңлашылмаучанлыклар нәкъ шушы чорда башлана да инде. Нигә гаилә тормышында җиңеп чыгалмастай проблемалар килеп туасың? Тамашачылар бу сорауга Ситсы туй спектакле дәвамында җавап таба алачак. Уку ансат эш түгел, юкка гына аны энә белән кыю казыга тиңләмиләр. Барлык укытучыларга, укучыларга һәм аларның әти-әниләренә яңа уку елында уңышлар һәм сабырлык телибез. Гомере буе мәгариф өлкәсендә эшләгән шагыйрә Клара Булатова булай дип яза: "Миңа сорау бирсәләр, бәхетең ни дисәләр, бәхет шушы укучылар кеше булып үссәләр." Барлык бүген мәктәпкә баручы укучыларның да кеше булуларын теләп калабыз. Исәнлек, саулык белән тыныч илдә яшәргә насыйп булсын. Сау булыгыз.